بسم الله الرحمن الرحيم. مهربان هم مخبات ياس بولغان الله اسم بلان. اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسنان باشقورتستان وكيلگه هم باشقورتستان تطرلار ملي مدني افتنوميسنان بيك اسلام تغليمتنا باغشلانغان ديني اجتماعي پروگرامه بزنان نوبتتغي شغرلشن تقديمي تابز. السلام عليكم غزيز ملات. خبرگز بولسان کی بگن باشقورتستان جمهوریتی ملاوست بگه زیرگان اولندا خلقبز بر اوزنن تاریخنن مقدس صحیفلرن اشا نق شاعرلربز ایتگنشا زیرنن قاغلغان سایان قبلا قیلا یارشغی قتلاملری ارسیننن تاتار شغا بگن مختبر شخصلربز روبریکاسیندا زاکیر بابابز رمیف غالی جنابلری بز بوگن زیرگان اولینین کراینی اورانیشلر موزاییندان پروگراممیزنی باشلادیق. بوگن موندا اولوغ خالقیمیزنین غزیز اوللاری قیزلاری زیاللیلاری توپلانیشاق. ватанیمیزنین تورلی یاقلاریندان خاتر ژیللر ایسیب تورسا دا خالقیمیزنین тарихи, адабиятибиз, санъатибиз учун халқибизнинг қон тартиши кучлирак ҳам устунрак бўлиб чиқди. Бугун Зирган овулинда Заки Рамиев жанобларина ҳайкал очила. Ўзининг муборак исмини миллатнинг яшил байроқларина олтин уқалар билан яза олган мақтабар шахсдир ул. Айе нақ ғолимлар айтганча яхшылықны, изгілікні оны беріп-бітіріп болмай, ол барыбір яңадан өзіне қойда. Хәр милләтнің оны сәлеметлік, именлік ярларына үндәуші, алып шығушы бүйіклері, ғазизләрі бола. Шылардың бірсі ол Заки Рамиев ғали жәнәпләрідір. Ол бит кішілерінің кішілерге қората болған вақшилігінде өз язмышында кешірген. Қияш ұфыққа қошып, көкләр ішілсе де, таулар ұрынынан қозғалса да, ол өз ниетлерінден милләтке, ватанға, тұғырлығынан хеш кіне де вас кешмеді. Өз дәуірінің іштимағи саяси мәселелерін өз ижадында көтеріп шыққан ғали жәнәп сөз ұстасы, шығратлы сәудегәр, бұлдықлы қабилият иясы Заки Рамиев. Өз халқының бақыт сағадаты, мәдәниетіміз, мағрифетіміз үшінді, һәм азатлық хүрриетіміз үшінді ғайратлы күрәшші сифатында бүтін инсаният дүниесі үшін бенихая қадірлідір. Тарихшы Марсель Нурулла улы Фархшатов үзенең саллы фикерен әнә шулай гәүдәләндерде. Дәрдемәнд Мөхәммәт Закир, Мөхәммәт Садык улы Рамиев ул безнең легендар шәхесебез. Чөнки 19-нчы гасырның икенче яртысында, 20-нчы гасырның башында яшәп, иҗат иткән кеше. Аның тормышы бик гыйбрәтле безнең барыбыз өчен дә. Беренчедән, ул үзгәреш чорында яшәгән, белүебезчә, ул вакытта Россиядә зур-зур реформалар үтеп, шәхсләр өчен, җәмгыять өчен яңа юллар ачыла. Ул вакытлар җиңел булмый, чөнки бүтән чараларда, бүтән вазгыятьтә яшәргә, өйрәнергә кирәк була. Безнең дәрдемәндебез менә шул чорда үзенә урын табып, үзенә байлык ясап, үзенә шөгыль ясап, һәм бер үк вакытта иҗат эше белән дә шөгыльләнгән кеше. Аның шигырьләрен укып бүген дә аптырап, сокланып, ләззәт табасың. Ул чын мәгънәсендә шагыйр булган. Хәтта 20-нче гасыр башында шундый бәхәсләр дә булган. Кем безнең татарның иң бөек шагыйры? Абдулла Тукаймы, Дәрдемәндме, һәм башкалармы дип. Фикерләр төрлечә булып кала, әмма Дәрдемән шул шагыйрьләрнең арасында беренчеләрдән булып санала һәм ул шулай булып калачак та.
İkincidən, dərdiməndə ул җәмәгать эшчесе дә була. Белүебезчә, 1906 елда Русияда беренче мәртәбә Дума, яисә парламент ачыла. Һәм беренче шакырылышка безнең дәрдемәндебез дә анда депутат булып бара һәм ул депутатлар бик тә аерым шәхесләр булалар. Алар безнең хөкүмәт әһелләре дип авызларын ямып, ябып Хөкүмәт әһелләре ишетелә торган, ишетергә теләгән сүзләрне генә әйтмәгәннәр. Алар милләт дип, дин дип, Русия, хур Русия, демократия Русия өчен көрәш алып барганнар. Һәм белүебезчә, 1906 елда аларның шул туры әйткән сүзләре өчен ул думаны ябып та куялар. Өченчедән, безнең дәрдемәндебез ул меценатта була. Аның иң зур калдырган хезмәтләренең берсе Ырымбурда Вакыт гәзите белән Шура журналын ачып, анда иң бөек галимнәребезне чакырып, шулар исәбеннән Риза Фәхретдиновны чакырып, алар анда Ырымбурны Русия мөселманнарының Мәккәсенә әйләндерәләр. Бүгенге көн белән чагыштырганда Ырымбур ул анда ул вакытта булган Ырымбурның меңнән бер өлеше дә юк дип әйтергә була. Һәм без кая барсак та, Зиргенгә барсак та, Юлыкка барсак та, Ырымбурга барсак та, дәрдемәндебезне күреп, күргәндәй булып, аның шигырьләрен хәтеребезгә төшереп, сукланабыз, шатланабыз. Мәңге яша дәрдемәнд. Тантаналы һәйкәл ачу мәрәсиме һәйкәлгә аның рухына багышлап шәшәкләр кую белән башланды. Шәшәкләр. Димәк, ул Пәйгамбәребез Хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рухыдыр. Аның рухы сөйкле Пәйгамбәребезнең шәфәгатендә һәм Пәйгамбәребез белән тарафдар булсын дип. Бу мәрәсимдә Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллегенең җитәкчесе, Ихлас мәчетебезнең имам-хатибы Альфред Амирулла Дәүләтшин аның рухын, аның шәхсиятен әнә шулай гәүдәләндерде. Бүген тарихыбызның иң сөенечле көннәренең берсе. Халкыбыз өчен дә, җирген халкы өчен дә, чөнки халкыбызның, татар халкының шәхесе Дәртмәнд Мөхәммәд Закир Рамиевның туган җирендә, туган авылында бюст һәйкәл ачыла. Шушы Рамиев гаиләсенең бәхетле көннәре ул безнең халкыбызның да бәхетле көннәре белән бәйле. Һәм хәсрәтле көннәр дигәндә инде инкылап башлангач, хәтта аның ачлыктан үлүе дә һәм шигырь юллары да ни газизрәк бу ватанмы дип дигән сорауга «Ох, туган кавымым газиз» дип җавап бирә. Чөнки аны ул сөт белән дә чагыштыра. Һәм чыннан да сөт, кан һәм туган җиребез алар һәрвакыт бергә булганнар. Һәм инде менә бүген аның туган кавымы, газиз кавымы аның мирасын саклар өчен, аның исемен мәңгеләштерер өчен бүгенге һәйкәл ачылады. Гөрләгән сулар башында тыңлагыз. Шунда үтәр йөрсә сыктап таң сәхәрләр, моң сагышлардан хыял. Ий туган илнең хавасы, рәнҗемим, зинһар күтәр. Рәнҗемим, зинһар күтәр. Ни газизрәк бу ватанмы? О, туган кавымым газиз. Ул мөкаддәс кан белән ул изге сөткә ни җитәр? Сөт калыр, ватан китәр. Сөт калыр, ватан китәр. И туган тел, и матур тел. Галим Марат Шарипов. Закир Амирның шәхсиятен өйрәнү, аның тарихын таныту өчен гайрәт күрсәтүче мөхтәбәр шәхесләребездәндер. Бу кишәдә, бу тантанада ул үзенең иҗат
һәм аңа багышланган экспонатларны халкыбызның күңел шарифенә тәкъдим итте. 21-нче гасырда татар әдәбияты тарихын тирәнтен өйрәнгән немец галиме Михаил Фридрих үзенең соңгы елларда чыккан берничә хезмәтендә Дәрдмәнд исеменә туктала. Бу күренешкә хайран була. Аның фикеренчә, Дәрдмәнд татар әдәбиятының кабатланмас феномены. Һәм бүгенге көндә ул татар әдипләре арасында үзенең шигъри осталыгы ягыннан, шигъри эчтәлеге һәм формасының югары сәнгатьле дәрәҗәдә булу ягыннан беренче урында тора дип яза. Шунысы кызык. Нәк 100 ел элек татар әдәбияты корифейлары Галимҗан Ибраһимов үзенең 1913 елда чыккан татар шагыйрьләре очеркында 8-нче елда татар әдәбиятына аяк баскан Дәрдмәнд кыска гына вакытта татар әдипләре арасында беренче урынга чыкты ди. Бу фикерне Баттал номлы галим, Төркиядә чыккан Төрки тарихы җыентыгында Дәрдмәнд иҗатына туктала һәм аның уникаль мирас булганын билгели. Аныңча Дәрдмәнд фикер шагыйре. Һәм ул үз фикерен тирән фәлсәфи эчтәлек белән, катлаулы метафоралар белән сәнгатьле итеп укучыга җиткерә белә. 1911 елда Шура журналында чыккан бер мәкаләсендә Габдрахман Сәгъди укучылардан сорый: "Без Дәрдмәнд дигән шагыйр әсәрләрен укыйбыз, сукланабыз. Әмма ким икән ул Дәрдмәнд? Мин шәхсән белмим" дип җавап бирә. Бик кызыклы күренеш. Дәрдмәнд чыгарган Шура журналында Габдрахман Сәгъдинең мәкаләсе чыга һәм ул шундый сорау бирә: "Бу нәрсә хакында сөйли? Дәрдмәнд үтә дә тыйнак шагыйр була. Менә бүгенге көндә дә замандашларыбызны борчый: кем соң ул Дәрдмәнд? Ул эшкуармы, шагыйрмы? Шунысы кызык. Дәрдмәнд үзенең язган шигырьләрен Вакыт һәм Шура журналы мөхәррирләре Фатих Кәримигә, Ризаэтдин Фәхретдингә тапшыра һәм әйтә: "Үзегез карагыз. Кирәк дип тапсагыз, бастырыгыз". Менә шундый үзенә таләпчән кеше була ул. Хәзер инде аның иҗатына һәм аның тормыш юлына әдәбиятчы галимнәр, тарихчылар гуманистик позициядан торып, сынфи күзлектән түгел, менә шундый гуманистик позициядан торып бәя бирәләр. Бүген Дәрдмәннең күтәрелгән чагы. Дәрдмәнгә ел саен без якынлашабыз, аның иҗатына мөрәҗәгать итәбез. Ул татар халкының йөзек кашы. Быел бөтен дөнья татар конгрессы 2024 елны шәхесләр йылы дип иглан итте. Менә шул шәхесләр исемлегендә Дәрдмәнд беренче урында тора дип уйлыйм. Дәрдмәнд күп кырлы татар тарихында алтын исем белән язылган шәхес. Профессор филология фәннәре доктор Фуат Галимуллин соңгы елларда чыккан бер мәкаләсендә әйтә: "Менә без татарлар өйрәндек. Һәр бер шәһәрдә, һәр бер авылда, һәр бер төбәктә без гадәттә Габдулла Тукайга һәм Муса Җәлилгә һәйкәлләр куябыз. Алар исемен урамнарга бирәбез. Безгә вакыт җитте. Менә бу ике шагыйр янына өченче әдипнең исемен куярга. Ул Дәрдмәнд. Ул татарның тарихын чагылдыра. Ул татарның рухын чагылдыра. Ул татар дөньясына программа бирә. Безнең киләчәк безгә юлны күрсәтә. Дәрдмәнд ул безнең милли баганабыз". Сүзнең бөеге, бөекләребезнең сүзе дибез. Хайкал ашу тантанасында профессор халкыбызның сөйкле улы Идрис Газиев
җәнәпләре дә бар иде. Дәртмәнд. Менә ниһаят без бу бик шәхеснең татар халкының бик шагыйре, татар милләтенең киләчәге турында күп уйлап, һәм шушы уйларын тормышка ашырып, күпме кешеләргә ярдәм иткән, үзенең тапкан байлыкларын халык белән бүлешеп, халыкның киләчәге өчен әйбәт күпме сарыф иткән, җәлләмәгән, чын мәгънәсендәге мәгърифәтче Дәртмәннең туган җирендәбез. Рәхмәт кемнәр бу эшне башкарып чыгарган, кемнәр бу эшне айвайына карамыйча алып барган, каршылыкларга каршы, каршылыкларны җиңеп, һәм аларга бик зур рәхмәт. Әлбәттә, бөтен дөнья татар конгрессы моның төп идея нигезендә Альфред хәзрәт Дәүләтшин моны инде үзенең баласын тәрбияләгән кебек, баласын үстергән кебек менә шу идеяларына шушы сынга кертеп, безнең бик талантлы Илдус скульпторыбыз әйбәт менә шулай иттереп бүгенге көндә чынлап та бик зур бәйрәм. Рәхмәт халкыбызга, рәхмәт Дәртмәнгә, Дәртмәннең булуы белән без горурланабыз һәм менә шушындый маяклар безнең татар халкының киләчәктә яшәргә көч бирә, өмет бирә. Шундый шәхесләрне без искә алып, аны кадерләсәк, димәк, татар яши, татарның киләчәге бар. Менә күренекле Ринат абый Харис, без аның белән аралашып торабыз, менә аның әйтүенчә, ул аның иҗады күптән алга киткән иҗат. Ул күрәзәче кебек алдан, ул үз вакыты белән генә түгел, ә киләчәк вакыты турында уйлап киләчәккә мөрәҗәгать иткән. Чөнки аның иҗатындагы күтәрелгән темаларда, андагы булган образларда алар ниндидер урындагы, ниндидер вакытлыча гына түгел, ә мәңгелек символларга бай, мәңгелек уйлар, фикерләр белән сугарылган. Һәм ул шигырьләр әлбәттә 20-нче гасыр башында ук бик популяр булып, хәтта аның шигырьләре җырга да салынып җырланылган. Менә бер генә мисал, күренекле, билгеле татар җырчысы 20-нче гасырның башы заманасында ул Габдулла Тукайның остазы Камил Матгыйды Хватуллин, әгәр дә аның репертуарын карасак, без анда Сәлим бабай дигән язмасында Дәртмәннең шигырьләрен яңгырата. Ул шигырьләр 1903 елда язылган, ә Камил Матгый аны 9-нчы елына 1909 елда репертуарына алып, 10-нчы елны ул аны граммофон тәлинкәләренә бастырып чыга. Шул вакытта ук менә Камил Матугинның тавышы белән шушы Сәлим бабай көенә, ә Сәлим бабай көенә соңрак без инде туган телне беләбез. Бүгенге көндә без татар гимны булып саналган туган тел ул Сәлим бабай көе, бәйет көе, ә гасыр башында аңа менә Дәртмән сүзе белән җырлаган, Дәртмәннең шигырын салып җырлаган Камил Матугин Ихватуллин. Димәк, аның җырлары ул вакытта да, үзе исән чакта да җыр булып яңгыраган, халыкка таралган. Әй кая ол көн кибедә тап торулар бар ик. Әмма дошман атаганлар күз кысулар бар ик. Әмма дошман атаганлар күз кысулар бар ик. Заманча бари екебез, арга дустиклар иле. Анда уйынлар көлүләр, сикерүләр бари. Анда уйынлар көлүләр, сикерүләр бари. Айманырлар үтте китти, байда китти ол заман. Байда ол шеп айы үләр, көпті күләр бари. Байда ол шеп айы үләр, көпті күләр бари.
çajalar Kutti gitti Görmedi kızlar yüzün Yanımızda evvel iman Saysılılar bari Yanımızda evvel iman Saysılılar bari Қарағыз, көрігіз, ішітігіз. Зерган ауыл халқы Заки Рамиевқа ана шулай мәтхия қыла. Біздің дәртменімізні, мерсәй әмірімізні гел іске алабыз, гел зур-зур танталалар өткәрәбіз. Рәхмәт біздің жерген халқыбызға, алар бик та шатланып, күтіп алалар біздің танталаларына. Енді дәртменнің хайкәлесі қойылына біз бік күттік бұл күнні. Шынки көптен біздің жерген ауылы татар культура центры болып, дәртмен есімін алып барыға тиеш көптен. Әкірінеп біз бұл күнге келдік. Енді тақталар аштық, зұр мероприятиялар өткердік. Әхәзір енді хайкәл қойдық. Алла берса да, алдағы күнде де біздің жиргенибиз шундай бик зур центрбыз булырга тиеш деп бүтүн татар халкым жыйып дәртмәннең мероприятияларына килерләр деп уйлыйбыз. Мына бедин ошо йөргән шәхесләрен үстерү кирәк. Уларды үдебездән мына йөргәнгә килгәндә лә бедин яш бавон белеп бармай. Шуңа Оларды мына күрһәтергә кирәк. Оларга шайтып мәңгеләштерһәк, оларга барып етәсәк. Чөнки торай икән мына безнең монда бюст, һәйкәл, ул бала килеп торасак, нимә өчен куелган, кем ул дип. Һәм әйтергә кирәк, бюст менән һәйкәл арасында ул. Бюст дигәң әдерәк, һәйкәл дигәң дурырак килеп чыга икән. Һәм шуның аркасында ул безнең шул һәйкәл менән бюст арасында һәм бул Һәйкәл дип әйтеп үтәм инде шедевр безнең йөргән биләмәһенә авылына, чөнки бындай бер ирдә лә юк һәйкәл. Һәм һәйкәл бик нык уңышлы килеп сыккандыр дип мин үдемсә әйтәсәкмен. Калган безнең кунакларның да шундайрак уйдарда дип мин ышанып калам. Бүгінгі байрамда ойрым бір нұр болып, Зерган ауылында Закир Рамиевнің нәсіл-нәсәп қауым қабилаларынан болғаннар да бар еді. Ну вот это приятно, что хотя бы раз в год мы участвуем на каких-либо торжественных мероприятиях. Это не только получается в Уфе, то есть это и по Башкирии, также и в Казани туда выезжаем. То есть да, это у нас бабушки и родители мои постоянно выезжали, но сейчас потому что у них уже нет силы и уже возраст у них не тот. Сейчас нас отправляют как молодое поколение. Мои друзья, мои товарищи, которые узнают, что у меня есть такой замечательный, великий прадед, великий татарский поэт, конечно, удивляются, задают какие-то вопросы уточняющие. В детстве, я помню, еще в школе, когда мы писали рефераты, как называемые, раньше мы писали от руки, это сейчас все пишется на компьютере. Выступал я, стихотворение читал на школьных. То есть это с детства все, уже вот мое детство прошло, и особенно все, с кем вместе учились, были удивлены, что когда выступаешь с рефератом там, про Башкирию или про что-то, и когда узнавали, что это твой дедушка, люди удивлялись, конечно. Дәрдемент, бузлерем, мона алмадым. Гарше, мин дә бар сон алдым. Ил катар сон алмадым. Илдә йөрдем, хозлар алдым. Уйласам, сон алмадым. Йонды мәҗнун, йонды Фәрхәт. Бер янып аталдылар. Мин гарип, мен кат янып та, яндыга
сон алмадым. Уйлағыз, мәқшуқа мүңнәр, мин ғошиқ сон алмадым. Кімгә уәсләт, кімгә үмит, ниғмәтін бирген фәләк, мин үмитнең сул қолыннан бер сынық нон алмадым. Кімгә уәсләт, кімгә үмит, мин сынық нон алмадым. Әйттеләр, кем бер бәхетсез илгә ғошиқсың, фәқир? Бер қызардым, бер бузардым, ни таныйм, таналмадым. Ни таныйм, таналмадым. Сезне милләт кызлары, ах, и өмит йылдызлары, таң сәхәрләр эзләп, эзләп, бер күреп кана алмадым. И өмит йылдызлары, бер күреп кана алмадым. Чыннан да бу безнең өчен зур бәйрәм. Безнең дахи дәртмәнебез бүген халкыбызга кире кайтты. Шул уңайдан без бигрәк тә дулкынланабыз. Чөнки шушы бөек шагыйрьне халкыбызга, илебезгә бүләк иткән әнисе Хәнифә Әл-Мөхәммәт кызы Дашкина безнең авылдашыбыз, туганыбыз. Бик шагыйрь язган бит. Татарлыктан татар хисгәр итәрме? Кеше үз исеменнән икән итәрме? Татарлыктан татар улы татармын, татар түгел. Татар түгел димә, башын ватармын дигән. Ул аны безгә телебезне, динебезне, ғұрып-ғадәтләребезне, культурабызны сакларга васыят итеп калдырган. Һәм без менә шуны саклап калып, киләсе буынга да җиткерергә тиешбез. Зыялыларыбыз арасында төрле төбәкләрдән һәм әлбәттә Казан мәркәзебездән килгән кунаклар бар иде. Безнең татар мәдәният үзәге 2022 елдан башлап Дәрдемән исемен бирдек. Күпләр әйтә, ни өчен сез аны Дәрдемән исемен бирдегез диләр. Ул безнең тәңгәл килә. Узган гасырларда Дәрдемән 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасырлар башында яшәгән Дәрдемән заманында сәүдәгәр меценатларыбыз булган. Ә бүгенге көндә эшкуарлар, кооператорларны, белем бирүче Казан кооператив институты. Һәм безнең татар мәдәният үзәге булгач, ул безнең Дәрдемәнебез улуг шагыйрь, шуңа күрә без инде озак уйлаганнан соң шундый фикергә килдек. Безнең татар мәдәният үзәгенә бары тик Дәрдемән исеме бирсәк кенә дөрес булыр дигән. Без Дәрдемән премиясе булдырдык. 9-нчы, 10-нчы, 11-нчы класс укучылары арасында иң яхшы билгеләргә укыган, татар телен яхшы белгән Дәрдемән премиясе, аның медале дә бар. Беренче премия лауреатын без Төркиянең Мәрмәрә университетына алып бардык, укытучысы белән бергә Мәрмәрә университеты белән таныштыру өчен. Менә бик матур безнең сәфәр, сәяхәт булды. Быел октябрь аенда без икенче премияга дәгъва итәчәкбез. Дәгъва итүчеләрне конкурс игълан итәчәкбез. Рәхим итсеннәр. Ул Татарстан буенча гына түгел, Россия буенча, татарлар яшәгән төбәкләр буенча да ул кабул ителә. Ә хәзер гомере моңлы бер җыр. Заманында баскан изләренә алтын приискалары калкыткан шөһрәтле меценат, Дәрдемәннең скульпторы, аның күңел шәрифенә багълы. Больше вдохновлялся его фотографиями дореволюционными, потому что есть самые его знаменитые фотографии, где он именно вот в такой позе показывает его статность, какое-то вот величие. И вот я хотел передать его характерный образ вот в такой позе. Сначала нарисовал эскиз, утвердили Альфертамирович Рамиловой.
И после этого приступил уже над созданием в глине. Вот процесс длился 1,5 месяца. Вот за эти 1,5 месяца я сделал в глине. Приехали комиссии, опять-таки, чтобы посмотреть какие-то нюансы, подсказать. И вот, когда вот комиссии приехали, Идрис Мударисович, Лилия Талгатовна, Альфред Амирович, еще люди были. И мы решили внизу на старо-татарском написать именно вот на основании «Дертмен». Почему? Потому что он как бы вышел в люди с простого, как простой народ, как простой человек. И вот это его и подчеркивает, то, что он как глыба возвеличивается. Вот такой вот получился, такая идея получилась. Закир Рамиев, дартмент, раб. Шаулы дингиз, жил рэдер, жилкенын килген раб. Түн вәкіндіз ұл ерәдір, юл барайат ел құрап. Шықты жиллер құпты дұлқын, ел құрабын жил сүрі. Қойсы юллар ниндей ұпқын, тарта бізні жан сұрап. Ғазиз милләт, қызмәти құр әнеді тұғры арқадашлар, қабарығыз болсын ки, 14-ші сентябр, демәк, 12-ші Рабиул әуәл күнендә мөбәрәк кешә. Сөйекле пайғамбарыбыз Хазрәте Мөхәммәт саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең мәүлид шәрифе туған көнедер. Кешелек дөньясының күкләрендә Раббани ҡояш булып балҡыған ислам динебезнең алух пайғамбары Хазрәте Мөхәммәт саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең мәүлид кешәсенә сезләрне Раббани мәсҗитенә Зобова бистәсе Речная бер урамына шақырабыз. Сөйкілі пайғамбарымызның мәулид туған күні оңайынан болған мәбәрәк кешеге сәзләрні, пайғамбарымызға ғашықларны шақырабыз. Біргәләшіп келігіз, иңні иңге қойып, күшлі дұлқын болып келігіз. Сәзләрні қылаш ашып күтәбіз. Әне шошы нұқталарда Ираклардан ираклерге капка ашып. Халкыбызга тагда бир дарт, тагда бир куат берип, инде бүгүнкү программабызны тамамлыйбыз. Сизлер билен бик якында көрүшүүлөр тагдир айласын.